Көмеш булдыны тимәк. Һәм ул Арыслан Яһудин. 5-нче А сыйныфы. Теге безнең 7-нче А ине. Хәзер 5-нче А сыйныфына алып булдылар. Арысландылар шулай ук бүген беләге менән котлай тәбрикләйбез. Тоттыру дәвам итәбез. Сәлаттар бүләк нашы Белекән дуртадан китеп утырабыз. Моны бик кыйммәтле бүләкләрнең бере, квадрокоптер, бүген бик популярный бит инде. Квадрокоптер нima икән барыгыз да беләсез. Шундай кыйммәтле бүләк. Хәзер шул кыйммәтле бүләктең бәхетле ияһен шулай ук ачыклайбыз. Тагыла бер тапкыр әндер тургандырып бердем. Оң колым белән алам, берничә үзе арасыннан төшереп берничә генә айлайм. Арада бөтенләй бер төрле. Нисә? Тигләйләндер. 204. 204 һәм сакты. 158 гимназиянда. 204 мына тора. Михранов Рәсүл. Шулай Өфек калаһына сыкты. Шираттагы бүлегебездә. Ул да булһа Өфек калаһының Мустай Карим исемендәге 152-нче башкорт гимназиясының 6-нчы А сыйныфында укучысы Рәсүл Михранов төгешә диде менә ул. Тотлайбыз Рәсүл һинелә. Кыйммәтле бүләк яһә булуың белән. Һәм уеныбызның Отош уеныбызның тагы сираттагы бер призы калды, бүләге калды. Ул да булһа менә сәпит, велосипед. Сәпитте без хәзер инде күп еллар уйнатабыз. Ямга 20-гә якын ошо еллар исендә инде 20-гә якын бер сәпит бүләк иттек. Балалар һәммәр табы ел һайын дәвам итәбез. Хәтта һәр бер ярты ел һайын бүләк сәпит бүләк итәбез балаларга шуның өчен аманатка тогры калыгыз, ядылыгыз һәм кыйммәтле бүләкләргә ия булыгыз. Менә һәр сәпиттең сираттагы исәпчеләрнең җиңүчесен билгеләйбез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хәтта вакытта яндырып тугандырам. Bu yakta yönde ortaga sıkkan. Bunu qaydalarga hem qo'ntirib aldım. Bu bizning adaqi prizimiz, eng top prizimiz, bo'lagimiz. Bunda bo'lsa, elakti. Kimning ulushini? 346-san. Bu bizning eng top bo'lagimiz. Nisabetga ия булды. 46 мына тора. 346 кем булды инде ул? 346. 346 менән тагы бер проблема килеп чыга икән. Менә катлап ебәрүдең тагы бер насар нәмәһе бар. Менә анда менә әһеле күренмәгән, ияһе күренмәгән. Катлап ебәргәндәр. Сыйныф менән язылган булар. Капланган үкенескә күрә. Был сыйныф менән язылган, сыйныф менән бергәннәр. Хисабында Капланган фамилия һәм капланган районы. Бирән районы икәне күренә. Бирән районының менә башкала эргәһендәгеләре Кургашлы авылныкылар. Кургашлы, Байназар, Олар бер мәктәптә укыйлар бит инде, Кургашлар, Байназарлар. Кургашлы һәм Байназар икесе тоташкан гына авыл, кемнәр белә? Юашага бер-беренә һәм улар Байназар урта мәктәбендә укыйлар барыгыла. Байназар урта мәктәбе безнең менән бик дус, улар елдан-ел класслары менән әллә класс күмәкләп язалар. Шуның өчен нисек булай инде? Гадәттә күп язучылар арасыннан теге приз оторга эләгүчеләр ихтималлыгы ла күбәя бит инде. Менә бу сакта шулай булды инде. Менә бу Байназар урта мәктәбендә укыган бер безнең укучыбызның өлешенә тиде сәпит. 346-сы
Мына ханы 546 табыр тапкыр. Улар да хәзер белмәй инде. Билдәләгәбез хәзер. Менә без белмәйбез бу кемдек икәнен. Асаклаясак бу инде. Укучыларына сыгып, бер рәгать итеп, бәлки үзләре безгә мөрәҗәтләр. Монда хәтта шундай осрак зурайтып карап та асыклап булмай. Чөнки бу капланган гомумән. Капланган. Үз сәратында без аларга мөрәҗәт итсәк тә Баязардагы һәм әле Тураевка мөрәҗәт итәм. Ошо көтәнчләрне ебәргән сыйныф итәкчесе безгә өндәшеп, төшергән рәвешле карап, кемдек икән асыкларга ярдәм иттеләр һәйбәт булырны. Чөнки иң кыйммәтле призыбыз һезгә китә. Гадел итеп ошо призыбызның, бүләгебезнең иеһен асыклайык. Һәм әлеге вакытта мин кабатлап әйтәм, төп бүләк без сәбитебез. Бирән районының Баязар урта мәктәбендә укыган бер укучыбызның өлешенә тейде. Һәм тагы бер тапкыр еңүчеләрнең барыһын да котлайбыз. Һәм дә инде әйтмәкче булам, әлбәттә уен бит инде уен, бөтен кешегә лә еңү дә эләкмәй. Кемдер приз утмаган икән, борсылмаган, аманат үзе бүләк, киләһе елда катнашырбыз, без һәр ярты ел һайын бүләктәр белән уйната киләбез. Аманат белән бергә калыгыз, тогры калыгыз. Һәм киләсәктә дә шундай затлы бүләк ияләре булып, затлы журнал ияләре булып бергәләп алга атларга насип булсын. Рәхмәт.